Hayırlı kеш, siz Müslüm televiziyaсын qaraysiz. Rayon kөлем вакыйгалар белән сезне мин Римма Абзалова таныштырырмын. Бүгенге чыгарылыштан. Иң яхшысы балаларга капиталь ремонттан соң урман иле лагере кулланылышка тапшырылды. Иминлек максатында район үзәгендә 40-тан артык өстәмә юл билгесе куелды. Булганнарын карап, саклап тоту буенча да күләмле эшләр башкарыла. Яшеллеге белән матур, мөслимлеләр халыкара агач утырту акциясына кушылды. Кунаклар киләләр, элей дип китәләр, бөтенесе дә. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак республика күләмендә 40-тан артык хөкүмәт программасы эшли, алар нигезендә төзелеш, ремонт кебек күләмле эшләрдә дәүләт ярдәменнән файдаланырга була. Район 20-дан артык хөкүмәт программасында катнаша. Сәламәтлек саклау милли проекты ярдәмендә Дусай авылында модульле фельдшер-акушерлык пункты төзелде. Шушы көннәрдә ул кулланылышка тапшырылды. Тулырак Фәрида Гайнетдинова репортажында. Республика программасы ярдәмендә сафка бастырылган фельдшер-акушерлык пункты Дусай авылы халкы өчен иң сөенечле вакыйгаларның берсе. Чөнки элеккеге пункт бинасы бик искергән, тузган иде. Дусайлыларның шатлыгын уртаклашырга район җитәкчелеге, район үзәк хастаханәсе коллективы да килде. Иң элек әйтәсем килә, җитәкчелегебезгә бик зур рәхмәт. Рустам Нургаличка менә үзебезнең модернизация первичного звена дигән программа республиканың әйме өлеше шунда федеральный программа инде нацпроект здравоохранения һәм инде рәхмәт әйтәсем килә, бик матур иттереп менә монда эшләгән безнең подрядчик оешма әйме. Хастаханәнең баш табибы Дамир Сулейманов бинаны төзегән оешма вәкилләренә, Дусай авылы халкына рәхмәтләрен җиткерде. Дусай авылының шәфкать туташы да ихластан сөенүен белдерде. Бөтен халык, Дусай халкы бик канәгать. Үземнең исеменнән, бөтен халык исеменнән сезгә бик зур рәхмәтемне белдерәм. Рәхмәт сезгә. Дусай төшәсен. Әлеге бина җирле халкының сәламәтлеге сагында озак Кызыл лентаны кискәч, тантана кунаклары бина эшенә уздылар. Бинада югары сыйфаттагы медицина ярдәме күрсәтү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Якты, җылы су кергән. Бина өр-яңа заманча җиһазлар белән тәэмин ителгән. Авыл халкы да бина белән танышты. Озак гомерләр эшләвен теләде. Инде шифа йорты ул бит инде һәркемгә кирәк. Әмма аннан башка кеше яши алмый да. Без районнан ерак торабыз. Бу шифа йортының төзелүе Дусайлар өчен зур бәхет. Шушындай матур фаб ачылуга біз бик шат. Фельдшерлар чөнки авылда алар, авыл халкы өчен әни дә, әти дә, әби дә, бабай да, бала да буласың. Төрле авырулар килә. Бик төгәл, тырышып эшләргә кирәк. Хезмәтен яраткан кеше генә бу эштә эшен төгәл итеп башкарала. Бәләкәй авыл өчен мондый заманча бина булу шуннан да зур шатлык. Дусай авылы фельдшер-акушерлык пункты озак вакытлар авыл халкына ярдәм итсен. Дусайлылар һәр вакыт сәламәт булсыннар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Müslüm телевизиясе. Урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагерында капиталь ремонт эшләре төгәлләнде. Бина сүтеп җыелды дияргә була. Ремонттан соң лагерь өр-яңадан җиһазланды. Лагерьне ачу тантанасында район җәмәгатьчелеге дә катнашты. Урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагерында капиталь төзекләндерү эшләре февраль аенда башланып киткән иде. Эшләр барышында лагерь биналары гына түгел, лагерь территориясе да зур үзгәрешләр кичерде. Лагерь бүген тулы бер ял итү комплексын хәтерләтә. Тантаналы ачылу чарасында район башлыгы Альберт Хуҗин, Татарстан Республикасы премьер-министры ярдәмчесе Давыт Хамадишин һәм район җәмәгатьчелеге катнашты. Без бер кашанда артка берегә ияләшмәгән әймен, алынганбыз икән, эшләп чыгабыз дип тотындык һәм Аллага шөкер эшләп чыктык. Безнең балаларыбызга монда ял итәргә бөтен мөмкинлекләр дә бар. Давыт Хамадишин лагерьнең саф һавалы, табигатьнең иң матур җирендә урнашуына саклануын билгеләп үтте. Төкле булсын, төпле булсын. Балаларга сау сәламәт булып үсү өчен зур файда китерсен. Самое главное, шундый теләк. Лагерьга керү капкасы төбендә кызыл лентаны кискәч, кунаклар лагерь территориясына уздылар. Бердә аларны волонтер укучыларыбыз лагерь буенча сәяхәткә чакырдылар. Чарада катнашучылар иңелек ачык һавада урнашкан территорияга килделәр. Мәйданда укучыларның чыгышын карагач бүләкләү тантанасы узды. Лагерьне төзекләндерүдә үзләреннән зур өлеш керткән һәм төзекләндерү эшләрен башкарган подрядчы оешма вәкилләренә район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Территорияне чистарту, тәртипкә китерүдә актив катнашкан оешма җитәкчеләре дә район мәгариф
Тариф идарәсенең рәхмәт хатларын алдылар. Аннан соң кунаклар территориядә урнашкан ашхана, медицина пункты, балалар яшәячәк биналарны карадылар. Башкарылган эшләр, лагердагы үзгәрешләр бар кешенең дә күңеленә хуш килде. Подряд оешманың эшләгән эшләре ошый. Киләчәктә инде әлеге лагерда балаларны көтеп калабыз, сыйфатлы яллар оештырабыз дип өметләнеп калабыз. Миңа нык ошады ремонт лагерінің. Бу безгә күбрәк мөмкинлекләр бирә. Әлеге лагерда сцена юк иде. Хәзер инде ул бар һәм отрядларга уңайлырак булачак, үзенең выступленияларын күрсәтергә, чыгышларын күрсәтергә бик әйбәт булыр иде. Икенче елга да киләсе килә, миңа монда бик ошады. Ремонт чынлап та бик әйбәт ясалган. Лагерь әле киләсе җәйгә генә балаларны кабул итәчәк. Биредә ял итүче балаларыбыз үзләре өчен ясалган мөмкинлекләрдән ихлас файдаланырлар дип ышанабыз. Лагерьда үткәргән кызыклы да, файдалы да яллар аларның күңелендә озак сакланыр. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Балалар темасын дәвам итте. Балаларның сәламәтлеге дөрес туклануга да бәйле. Укуга сәләт, кәефтән ничек тукланудан тора. Район мәктәпләрендә һәм бакчаларда балалар бердәм меню нигезендә туклана. Продукция җитәме һәм вакытында китереләме? Ризыктың сыйфатын инде. Коллегаларыбыз әлеге сорауларга ачыклык кертә. Мөслим гимназиясында укучыларның иртәнге ботканы бик яратып ашауларына игътибар итте. Калын итеп киселгән ипи, сөтле чәй, вафлилары да бик аппетитлы күренә иде. Башлангычларның ашларга теләмичә тәлинкәләрен итеп куйганнарын күрмәдек. Ашап рәхмәт әйтеп киткән укучыларга пешекчеләр дә сөенә. Мөслимнең Кояшкай балалар бакчасында да булдык. Төркемдәге кеше тәрбияче кайнар ашны башта тәлинкәләргә бүлеп чыга. Тәрбиячеләрнең әниләрчә кайгыртуы күзгә ташлана. Бакчаның уртанчылар төркемендә дежур малайлар тырышып аш су өстәл янында кайнаша. Тик балалар ялганлаша алмый шул, кәтлитне күбесе тәмсез диде. Әллә тәмле түгел. Кояшкай балалар бакчасында 12 көнлек меню белән ашатыла. Көнгә 4 тапкыр ашатыла. Ризыкларыбыз аксымга, жирга, углеводка һәм витаминнарга бай. Атна сайын ризык продукция китерелә. Мөслим урта мәктәбендә күпчелек укучылар икенче ашка өстенлек бирә. Сишәмбе көнне иртәнге ашка монный боткасы иде. Кызлар да, егетләр дә бик тәмләп ашады. Безнең балалар инде единый меню белән ашыйлар. Бездән тикшерелгән, ясалган. Бүгін біздің иртәнгіге завтракка монный боткасы, вафли, сөтлі чәй. Обедка инде шөгендер салаты, гороховый пюре һәм окорочка. Безнең столовыйда бик тәмле ашаталар. Ашамлыклары тәмле, кайнар. Без бик канагать. Укучылар көнгә 2 тапкыр кайнар аш белән тәэмин ителгән. Бөтен бала да иртән инде кайнар азык ашап килә алмый өйдән. Шуңа күрә инде иртәнге кайнар аш бик мөһим баланың сәламәтлеге өчен дә һәм баланың ашамаган баланың инде башы да эшләми, дәрестә дә катнашасы килми. Кайнар аш белән тәэмин итү бик мөһим дип саныйбыз. Санитар нормалар буенча балалар мәктәптә 2 тапкыр тукланырга тиеш. Балалар бакчаларында сабыйлар 4 мәртәбә ашый. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба Татарстанда контракт буенча хезмәтне популярлаштыру максатыннан пикетлар узды. Районда узган шундый чарада волонтерлар мәгълүмати белешмәлекләр таратты. Анда контракт нигезендә хезмәт итүчеләргә һәм аларның гаиләләренә каралган ташламалар һәм ярдәм чаралары турында мәгълүмат бирелде. Эшмәкәрләр кызыклы идеяларда тәкъдим итә. Мөслим бизәкләре проекты шуларның берсе. Узган шимбәдә район мәдәният йортында кул эшләре күргәзмәсе оештырылды. Конкурска тәкъдим ителгән һәр эш зур осталык һәм зәвык белән эшләнгән иде. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Мөслим бизәкләре проекты кысаларында чигү буенча үткәрелүче тылсымлы энә конкурсына осталарның кул эшләре тәкъдим ителде. Конкурска конкурсантлар кул эшләре, алъяпкыч, мендәр тышлары, сөлгеләр, кулъяулыклар, ашъяулыклар юллаган. Залга килеп кергәчтә үземнең эскизларымны күреп, эскизлар буенча чигешләрне күреп, күңелем тулды. Яшәүнең, шушы эшләүнең максаты яшь буынга биреп калдыру, үзебезнең традицияларны өйрәнеп, аларны киңәйтеп тагында һәм яшь буынга биреп калдыру. Менә шушы балаларның эшләре мине бик сөендерде һәм рәхмәтләремне кат-кат әйттем укытучыларына. Чөнки укытучыларның да хезмәте зур. 3 төрле төс сайлап алынган. Куе зәңгәр, бирюзовый төс һәм ак төс.
Ана бу мөслим ягының үзенчәлеген дә ачып бирә безгә. Чөнки бу төсләрне безнең милләт бик нык куллана көндәлек тормышта. Безнең татар милләтендә төсләр белән бик матур итеп уйный белү бик көчле. Регион ара бәйгедә 5 юнәлештә 53 катнашучының барлыгы 101 эшенә мәртәбәле жюри танылган рәссамнар тарафыннан бәя бирелә. Кул осталары Оренбург, Омск, Чувашия, Татарстан районнары, Мөслим авылларыннан. Бәйгене оештырып җибәрүче райондашыбыз фермер Ирек Хамадишин. Мин шатландым, безнең татар халкының бу шигү эшләре әле онытылмаган икән, онытылып беткән дип уйлаган идем. Менә искә төшерделәр яңадан. Шуны яңадан кайтару Мөслим районына шуны кире кайтара. Төнлә онытылган шигүләр безнең инде бөтен онытылган иде. Юк иде, бетеп баралар иде. Менә шулай сезнең башлап җибәрү зур шатлык күңелдә саклар. Эшләрнең күбесендә рәссамнар коз рәсемнәрен чагылдырган. Милли бизәкләр кулланып чигелгән алъяпкыч булсынмы, сөлгеме, ашъяулыкмы, һәрберсенә күңел җылысы да салынган. Төрле техника кулланып башкарылган. Илебезнең төрле төбәкләреннән тупланган эшләрне мәктәп укучылары да зур кызыксыну белән карап сакланды. Бәйге җиңүчеләре Бөтен Россия коз өмәсе фестивалендә билгеле булачак. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Өлкәннәрнең шөгыльләре күп. Узган атнада Кортай мәгазәле ветераннар клубы утырышы үтте. Утырышта клубның иң актив членнары катнашты. Очрашуда күтәрелгән мәсьәләләр хакында Наиля Салахова репортажында. Ветераннар алдында төрле өлкәләрдә хезмәт куючы белгечләр еш чыгыш ясый. Бүгенге очрашуда яңалыклар белән таныштырырга социаль яклау бүлеге хезмәткәрләре һәм кулланучылар хокукларын яклау буенча белгеч килгән иде. Biz bik кирәкле, бик күп сорауларыбыз аларга һәр вакытта да туа. Шуның өчен үзебезнең ветераннарыбыз менә аларга үзләренең сорауларын биреп, һәм дә җаваплар алалар инде. Һәм дә без алар белән гел постоянно шулай элемтәдә торабыз. Социаль яклау бүлегенә караган мәсьәләләр буенча өлкәннәрнең һәр вакыт сораулары күп була. Маяк халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге җитәкчесе Роза Шихапова эшчәнлекләре белән таныштырды. Яңалыклар белән уртаклашты, өлкәннәрнең сорауларына җавап бирде. Социаль яклау бүлеге җитәкчесе Гөлнар Фатхуллина санаторий, профилакторий мәсьәләләренә ачыклык кертте. Өлкәннәр декабрьсе кысаларында инде бүген чираттагы утырышта катнашабыз. Өлкәннәр темасы инде безнең һәр вакытта да көн кадагында тора. Һәм инде без һәр вакытта да алар белән бердәм кулга кул тотынып эшлибез. Һәм инде бүген дә шушы чарада инде өлкәннәребезгә килеп туган сорауларына җавап бирергә дип килдек. Соңгы елларда мошенниклар бик күпләрне, бигрәк тә өлкән буын вәкилләрен алдап акчаларын алалар. Алдау усуллары бик еш үзгәреп, алмашынып тора. 40 алдарлар кармагына эләкмәс өчен нәрсәләрдән сак булырга икәнлеген кулланучылар хокукларын яклау буенча җаваплы белгеч аңлатты. Я хочу донести до наших пожилых людей, что у них очень много прав, о которых они не знают. И второй момент, хочу акцентировать внимание именно на мошеннических действиях в отношении покупки товаров. По Муслюмскому району, если посчитать по обращениям граждан, то именно самые уязвимые являются наши пенсионеры. Клуб членнары мондай җыелышларга бик кызыксынып йөриләр. Төрле өлкәгә караган белгечләрен тыңлап, кызыксындырган сорауларына җавап алалар. Больничныйлар, страховойлар, санаторийлар турында сөйли торган кешеләр дә килде инде безнең янымызда. Үземә кирәк әйберләрне бик булган. Менә бүген дә әллә нинди яңалыклар ишетеп утырам әле бүгенге очрашуда да. Һәр өлкәдән хәбәрдар булу, көтелмәгән хәлләр килеп туганда саклану чарасы да булып тора. Җыелышта алган мәгълүматларның киләчәктә файдасы тисен иде. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә юллар торышына зур игътибар бирелә. Асфальт юллар түшәү, тротуарлар салу гына түгел, булганнарын карап саклап тоту буенча да күләмле эшләр башкарыла. Барысы да иминлекне тәэмин итү өчен эшләнә. Быел гына да районда өстәмә 45 юл билгесе куелган. Шул хакта тулырак Лилия Шәймиева репортажында. Мөслимдә юллар торышына зур игътибар бирелә. Асфальт юллар түшәү, тротуарлар салу гына түгел, булганнарын карап саклап тоту буенча да күләмле эшләр башкарыла. Узган атнада кооперативле вахита форамнары киселешендә яңа юл билгесе куелды. Кооперативле вахита форамнары киселешендә куелган яңа юл билгесе нигезендә автотранспорт белән бер якка гына хәрәкәт итү рөхсәт ителә. Кагыйдә бозучыларга 5000 сум күләмендә штраф каралган. Шоферлар игътибарлы булсыннар иде. Кышкы вакытта да, көзге вакытта да авариялар булды. Юл тар булу сәбәпле, монда инде знак куелырга тиеш булды.
Маңчыда тұрған ел, асфальт жегенде оларның алып қойылды да, һәм кире қойылмады. Мұның наказаниясы біздің бүгінгі күндә 5000 теңге штраф, если не тагын повторно эләгә икән, анда лишениегә кадәр булырга может. Июль-август айларында юл билгеләре аеруча күп яңартылды. Инвалид дигән юл тамгасы Мөслим урта мәктәбе һәм гимназия янәшәсенә дә урнаштырылды. Балалар һәм транспорт хәрәкәте көчле булган юллар аеруча игътибар үзәгендә. Сәнгать мәктәбе янында Хафизов кооператив 1-нче, 2-нче, 3-нче урамнарда ясалма калкулыклар эшләнде. Июль айынан башлап, бүгінгі күнгә кадәр шактый күп кенә знаклар куелды. 43 знак дип истәлек сайын дөрес. 43 знак, 11 лежачий полицейский куелды. Күп кенә инвалидларның знаклары куелды. Безнең мәктәп якларына Вахитовка куелды, кооперативныйда яңартылды күп кенә знаклар һәм лежачий полицейскийлар. Август айында Мөслим урамнарында җәяүле разметкалары буялды. Мөслим Әлмәт юл трассасында юл куркынычсызлыгын тәэмин итү максатыннан ясалма калкулыклар булдырылды. Юл эшләре үзара салым хисабына башкарылды. Бүген Мөслимдә тагын зур эш башланды. Уңайлы мөхит программасы буенча тротуарлардан юлга күчкәндә җәяүлеләргә, велосипедчылар, бала арбасын этеп баручы әниләргә уңайлы булсын өчен тротуарларны түбәнәйтеп эшли башладылар. Бу эш Пушкин, Гагарин 2-нче әйләнеш юлда башкарылачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебезне төзекләндерү, яшелләндерү һәр вакыт игътибар үзәгендә. Көзгә керү белән агач утырту акцияләре башланды. Узган шимбәдә райондашларыбыз урманнарны саклыйк халыкара агач утырту акциясына кушылды. Акция барышы турында Лилия Шәймиева репортажы. Мөслимдәге Тамчы yüзü бассейны янындагы мәйданда 150 төп нарат агачы утыртылды. Район советы һәм башкарма комитеты, үзәк хастахана социаль яклау бүлеге хезмәткәрләре, техникум һәм тулы составта Мөслим урта мәктәбе коллективы, лицей, гимназия укытучылары бу чарада активлык күрсәтте. Biz урманнарны саклык акциясында коллектив белән катнашабыз. Бик теләп Мөслимебезне матурлау өчен менә бүген 150 төп нарат утыртачакбыз. Бу агачлар туган җиребезне ямьләп матур итеп үссеннәр иде. Аларны карау, аларны үстерү инде бөтенебезнең мөслим халкы өстендә. Мин ничек дип әйтим, башка районнарга караганда безнең Мөслим шәһәрдән дә булайрак. Нык матур, күркәм. Безнең кунаклар киләләр, элей дип китәләр бөтенесе дә. Шулай булсын, һәр вакытта матур калсын. Шушындай өмәдә катнашуыма сөенеп куя алмыйм. Менә бу агач утыртуның савабы бик күп дияна. Менә шу агачлар ишереп туфракка әйләнгәнче безгә изге теләкләр теләп кенә утыралар ди. Менә шу агачларыбыз үсеп, китеп, шушында гөмбәләр җыярга килергә язса ярар иде. Урманнарны юкка гына җирнең үпкәсе димиләр, агачларны күпме күбрәк утыртасың, шул кадәр яхшы гына. Ел саен җирлегебездә бик күп гектар мәйданнарда агач куаклар утыртыла. Халыкара урманнан саклау акциясына кушылабыз. Безнең буенда Тамчы бассейнында безнең бик матур мәйданчык бар. Менә шунда халык белән җыелдык. Анда мәгариф оешмаларыннан, ЦРБдан, социаль яклау бүлегеннән, шушылай техникумнан килде безнең коллективлар. Бик матур кушылып, бик актив кызлар, егетләр йөгереп кенә торалар. Агач утырту акциясына безнең үзәк шифахана коллективына кешеләр дә чыкты. Шушы бик теләп чыктылар бөтенесе. Көн белән безгә повезло дип әйтик. Көн матур. Үзегез беләсез инде, агачлар безнең җир шарының үпкәләре, алар безгә кислород бирәләр. Безнең яшәүнең матурлыгы гомумән. Акция кысаларында оештырылган чара бу көнне чын мәгънәсендә бәйрәм төсен алды. Һәркемнең изге эшкә үз өлешен кертәсе килде. Агачлар баш калкыткач, бу урын тагын да матурайып, яшелләнеп, яшәреп калыр. Урманнарны саклык халыкара агач утырту акциясе ай буе дәвам итәчәк. Акция барышында район үзәгендә 3000 артык агач утырту күздә тотыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Вәрәшбаш авыл җирлеге уңган кешеләре матур гаиләләре белән чын мәгънәсендә горурлана ала. Һәр йортта тырыш уңган гаиләләр гомер кичерә. Гаиләнең татулыгы исә күп очракта хатын-кыздан тора. Авыл патриотлары булган Вәрәшбаш уңганнары турында тапшыруыбыз без бит авыл кызлары дип атала. Әмин Рима Абзалова белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.